Бу Әлмәтнең турбалар һәм муфтылар заводы, монда нефть сәнәгате өчен җиһазлар ясыйлар. Елына 1 миллион деталь. Соңгы айларда җитештерү күләме артты ди җитәкчесе. Оешмалар хәзер Россиядә җитештерелгән детальләргә өстенлек бирә башлаган, әмма логистика белән кыенлыклар күзәтелә. Трудности, наверное, общего плана. Кыенлыклар бөтен эшмәкәрләр өчен дә бердер инде хәзер. Материалларга бәя арту һәм логистика. Элек җайга салынган шылбыр үзгәрешләр кичерә, алайда безнең эш артты хәзер. 3 сменага коллектив туплыйбыз. Азат Шайхетдинов туристик агентлыгын җитәкли. 30 ел эчендә бер генә тапкыр 2020 елда пандемия башланган чорда эшсез утырган идек ди ул. Һәм менә хәзер юлламалар сатылмый башлаган. Эшсез утырабыз инде, чөнки бөтенесе курка, кайда табарга дип инде ял итәргә чит илләрдән үзегез беләсез бит инде. Монда чорда ничек эшләргә һәм бизнесны ни рәвешле киңәйтергә бу хакта район башлыгы Тимур Ногманов белән сөйләшәләр. Бездән бүген нәрсә таләп ителә, законны бозмаска һәм шул ук вакытта бизнесында алып барырга, профилактика чаралары булырга тиеш. Әгәр ниндидер канун бозучырагы бар икән, штраф салырга ашыкмаска сөйләшеп, аңлатып карарга кирәк. Хәзер тикшерүләр туктатылып торачак. Бу кемнәргә кагылачак, искәрмәләр бармы? Бу хакта прокуратура вәкилләре сөйли. Плановое, то есть то, что запланировано. План буенча узатырган тикшерүләрне хәзер туктатып торачаклар, әмма контролерлар кеше тормышына куркыныч янау яки башка закон бозучырагын күрә икән, профилактик яктан эшмәкәрләр янына бара ала, бу рөхсәт ителгән. Хәзер планнан тыш тикшерүләрне прокурор рөхсәте белән генә уздырып булачак. Контролер приходит по одной теме. Әгәр контролер бер мәсьәлә буенча килеп, эшмәкәрдә башка хилафлыклар күрә икән, ул шунда ук беркетмә төзи аламы? Юк, хәзер алай эшләргә ярамый. Профилактика аңлатулары вакытында штрафка тарта алмыйлар. Если он даже увидит какие-то нарушения. Хәзер Әлмәт районында 4000-нән артык эшмәкәр исәпләнә, 3000 юридик зат һәм 8000-нән артыгы үзмәшгуль булып теркәлгән. Һәм аларның күбесе материалларга һәм шималга бәя артудан зарлана. Яңа тәэмин итүчеләрне эзләргә кирәк. Две основных проблемы. Хәзер бездә төп проблема Европа тәэмин итүчеләре шимал кырта алмый, башка илләр бәяне арттыра. Моның буенча без эш алып барабыз. Эшмәкәрләр кайсы оешмалар белән хезмәттәшлек иткән, бәяне күпмегә арттырганнар, шуларны карыйбыз. Аннары тиешле органнарга хәбәр итәчәкбез. Стараемся до сих пор сохранить все цены на том же уровне. Без әлегә бәяләрне кибеттә арттырмыйбыз, әмма күпләп сатучылар хакны күтәрә. Хәтта без сата торган бәядән дә югарырак куялар. Мондый шартларда ничек эшләргә кирәк? Кагаз чеклардан электронга күчү, салым инспекциясына читтән турып мөрәҗәгать итү, НДСны кайтартуны тизләтү, лицензияларны озайту, эшмәкәрләрнең борчыган сораулар шактый. Очрашуга авыл фермерлары да килгән иде. Алар да читтән кайтучы терлек азыгы бәясенең артуын әйтә. Чтобы без синаж, печен, комбикормны сатып алу өчен, хәзер без, допустим, хәзер әйтәм, синажны 3000-гә сатып алып, потом аны сөткә чыгарып, сөтен, когда ты продаешь 150-200 сумнан, файдасы бик күп калмый. Хәзер Әлмәт эшмәкәрләре белән атна саен шундый очрашулар узачак. Аларга дәүләт программаларында катнашу, субсидияларны алу шартлары турында сөйләячәкләр. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.